Мин башкортса һөйләшәм. 1 июнь Өфө қаласының Арт Квадрат комплексында башкорт теле фестивале үтә. Уда барыһы турында ентекләп студиябыз кунаклары башкорт телен һаклау һәм үстерү оешмасы җитәкчесе Гөлназ Рауил кызы Юсупова һәм фестивальдың багучысы Төйлөгән кошсулык комплексы директоры урынбасары Руслан Әбдрәхимов менән әңгәмәләшәбез. Хәерле иртә, кунаклар. Гөлназ Рауил кызы, мин башкортса һөйләшәм фестивале багаса үткәрелгәне бар бит инде. Узган байрамнарда искә төшереп үтәйек. Бу фестивальдың үткәргәндәре бар бит безнең егетләр. Һуңгы тапкыр 2019 елда үткәйне. Бу елда мин беренче тапкыр гына фондка директор буларак килгәнем һәм Алмаз Манаков, Антондар менән бергәләшеп без ошо фестивальдә эшләргә тырышкан. Ләкин ул вакытта безнең финанс яктары ла хайрак ине бөтен быел. Шуңа күрә улар менән матур иттереп шундай зур фестиваль үткәрәбез дип уйлыйм. Быелгы башкорт теле фестивале нимә менән үзенчәлекле була? Элекке вакыттарда концерт форматында гына булга инде, быел инде 1 июнь балалар көне бит инде. Шуңа күрә без сәгать 12-лә үк башлап ибәргә булдык. Сәгать 12-лә төрле балалар өчен мастер-класслар, ата-әсәләр өчен мастер-класслар, уендар булачак. Һәм шулай үзебезнең милли үзебезнең төрле уендар, башкорт уендары, төрле кызыклы шундай саралар булыр дип уйлыйм. Шамшылык амфитеатрында инде безнең балалар үзләре килеп шигырьләр, хилялар, йырдар катнашалар һәм без уларга бәләкәй генә призлар әзерләйбез. Бик кызык. Руслан Рөстәм улы һәм фестивальдың партнеры. Ни өчен бу байрамга кушылырга теләк белдерегез? Беренчедән, бу байрамда минең бик күп дусларым катнаша. Шуңа ла мин бу эштең читтә калгым килмәде. Икенчедән, фестивальдың үзенең идеологияһы безгә бик якын, миңа бик якын, минем гаиләмә бик якын. Шуңа ла без бу байрамга кушылырга уйланык. Менә бундай фикерем бар. Һәр кеше кулынан килгәнчә башкорт телен, безнең туган башкорт телен бит инде башкорт мәдәниятен үстерү өчен кул һалырга тиеш. Ул безнең бәләкәй генә граждан бурысы дип уйлыйбыз. Менә без бу байрамга килдек, ул безнең бәләкәй генә бурысы. Бик матур фикер яңгыраны, Гөлназ Рауил кызым. Бына фестиваль сәгать 12-лә тел лабораторияһынан башлана. Кемдәрне сакыраһыгыз, нинди форматта ул? Бына шулай әйтәм, безнең унда амфитеатр янында инде безнең унда Шәһит Хаматов безнең алып баручыбыз буласак, һәм шуннан инде без Тамыр телеканалы балалары менән концерт номерларынан башлап ибәрәсәк. Без беренче 1 сәгать улар, мәсәлән, сыгыш яһайлар, шуннан инде безнең бәләкәй кискәй дусларыбызны шигырьләр һөйләргә Шан һәм безнең гитара батл конкурста ла буласак инде. Онда инде безнең кемдер гитарала уйнайдар, сыгыш яһайлар, улар килеп сыгыш яһайлар. Шулай ук безнең онда театр, курсактар театры, курсактар театраларында сыгыш яһаясак. Һәм үзебезнең Тагировтар гаиләһе битендә шулай ук уларның үзләренең йортлары бар. Күсмә театры һәм Шәһит Хаматовтарның күсмә театрдары ла онда сыгыш яһардар дип уйлыйбыз. Менә шу амфитеатр янында шулай ук бер уйнам аквагрим буласак. Бер уйнда безнең бәләкәс дусларыбызны төрле селтәрдәр эшләргә сакырасак. Бер уйнда инде бәләкәй балалар өчен уендар буласак. Бер уйнда без башкорт телен өйрәнү буенча дидактик материалдар таратасак. Без кайда ниндәй мәгълүмат алып була шулар турында. Монда башкорт дәүләт педагогия университеты менән Өфө университеты менән берлектә эшләрбез дип уйлыйм. Шундай бәләкәй генә майданчыктар киске сәгать 5-кә тиклем эшләячәк. Байрамга килгән һәр кеше буш йөрмәйсәк инде бөтә булган сараларда катнашып. Онда шулай безнең психолог та буласак, логопедтар да буласак, улар инде берәр сәгать сыгыш яһап китәсәктер шулай. Бик һәйбәт. Руслан Рөстәм улы ошондай фестивальдәрдә багучы буларак катнашу һезнең оешмагыз өчен нимә һәм әһәмиятле һуң? Күп әйткәнем бар. Безнең яшьләргә, балаларга патриотик тәрбия бирергә кирәк. Менә бу фестивальдә башкорт йырдар, балалар өчен уендар, менә осталык дәресләре була һәм шул сараның иң мөһим максаты башкорт теленең, Башкортстандың мәдәниятен, матурлыгын, байлыгын күрсәтергә һәм шуннан соң безнең яшьләрдә, безнең балаларда башкорт телен өйрәнергә, башкорт мәдәниятен белергә теләктәре уянысак дип уйлыйм. Афарин. Бына мин башкортса һөйләшәм фестивальнең концерт программалары бик бай күренә бит.
Концерт программаһы бик бай, ләкин мин шуны әйтеп китерим, был шулай ук онытмайык, безнең багышларыбыз бар. Зур рәхмәт һеҙгә, шулай ук был Башҡортостан башлығы грантына эшләнә. Бында инде безнең хөкүмәткә дә зур рәхмәт итеп китәргә кәрәк, шундай гранттарда катнашып, шундай саралар үткәреп булганга күрә. Концерт программаһы бик бай, безнең Тимур Ямалов, Бүреләр, РНТ, Ренат кайтасак, бит инде безнең ошо фестивальдә генә катнашып китәргә һәм унда шулай ук безнең бик күп яшь йырсыларыбыз да буласак. Шуңа күрә һеҙҙе саҡырып ҡалабыҙ. Килегеҙ, йәлләмәһегеҙ килгәнегеҙ өсөн тип әйтәм икән. Әлбиттә, киләбеҙ. Руслан Рөстәм улы, бер аҙ үҙегеҙҙең ойошмағыҙ тураһында һөйләп үтегеҙ. Беҙҙең Ҡош-ҡорт комплексы 15 йыл элек бәләкәй генә ғаилә бизнесы булып барлыҡҡа килде. Хәҙерге көндә инде беҙ үҙебеҙҙе яҡшы яҡтан күрһәткән ҙур предприятие тип әйтә алабыҙ. Менә беҙҙә Руса әйтмешләй инкубаторный комплекс бар. Шул комплекста беҙ өйрәк, ҡаҙ бәпкәләрен, бройлер себештәрен сығарабыҙ, да һатабыҙ, менә үтереп тә һатабыҙ. Беҙҙең башҡорт иң мөһим факторы, анда беҙҙең клиенттарыбыҙҙың күбеһе ул башҡорт халҡы. Сөнки беҙ Башҡортостандың көньяғында бик ныҡ итеп эшләйбеҙ. Хәҙерге көндә беҙҙең Янсура районында 6 фермабыҙ эшләй. Шул фермаларда 10 мең ашыу ҡош-ҡорт тәрбиәләйбеҙ. Икенсерәк әйткәндә, анда беҙҙең үҙебеҙҙең ҡаҙҙарыбыҙ йомортҡа һалалар. Шул йомортҡанан беҙ ҡаҙ себештәрен сығарабыҙ һәм йомортҡаны тағы ла оптом һатабыҙ. Менә ҡыҫҡа ғына шундай информация. Тимәк, һеҙҙең себештәрегеҙ ҙә башҡортса һөйләшәлер тип уйлайым. Бына мин башҡорт телендә һөйләшәм тип атала бит инде был ҙур фестиваль. Ҡайһы тел белгестәренең сығыштары көтөлә? Без күберәк мин башҡортса һөйләшәм тиәс, беҙҙең унда филологтар буласаҡ, башҡорт теленә ҡағылышлы сығыштар буласаҡ, диалекттар тураһында ла һөйләшәсәкбеҙ бит инде. Күберәк инде беҙ башҡорт телен һаҡлау һәм үҫтереү фонды булараҡ, бағыусыларыбыҙ беҙҙең башҡорттар, бөтә темабыҙ беҙҙең башҡорт теленә ҡағылышлы буласаҡ.